булса да, буран көн булса да, менә шушылай үзем рөхсәт прогулкага чыккан вакытта песиләремне ашатам инде. Мин аларга инде исемнәр куйдым, алар исемнәрен дә беләләр, исемнәрен әйтмәсәң дә үземне таныйлар. Менә монысы йомшаккай дип атала, бусы каракай дип атала.